Хәерле кичләр, исәннәрмесез? Инде без сезне шушы составта булса да күрүебезгә чиксез шатбыз. Аллага шөкер, барыбыз да исән-сау. Һәм инде менә безнең кышкы кичләр дип аталган концертлар сериясе дәвам итә. Һәм инде без җәй, яз, көз айларында инде сезнең белән онлайн форматта очрашсак та, менә Аллага шөкер, бүген менә күзгә күз карашып, менә бүген онлайн форматта очраштык әлеге вакытта. Инде безнең бүгенге шушы кышкы кичләр концерты безнең татарыбызның ике бөек мәшһүр композиторы Салих Сәйдашев һәм Мансур Музафаров истәлегенә багышланачак. Менә, дуслар, нигә шушы ике композиторны берләштерергә уйладыгыз дип сорасагыз, әлбәттә, бу юкка түгел. Чөнки Салих белән Мансур яшьтән үк дус булып үсәләр һәм инде шушы дуслыкны гомер буе саклап яшиләр. Әле алай гына да түгел, менә шушы Островский урамында урнашкан Унбишенче йортта Шәриф Камал яши. Һәм алар Мансур, Салих, Шәриф янына кунакка килеп йөри торган булганнар. Гомумән, Шәриф Камал дуслар җыелышын бик яраткан. Чөнки үзе дә музыка җанлы кеше булган, музыка җанлы шәхес һәм инде уен коралларын да уйнарга яраткан. Монда инде шулай ук Александр Ключерев, Мирхәйдәр Фәйзи дә килеп йөргән, язучыларны инде мин әйтеп тә тормыйм, алар бихисап булган. Менә шул истәлекләр дә калган. Бүген, әлбәттә инде, экскурсия дә булачак. Ул экскурсия күргәзмәдә, менә хәзер мин сүзне рояль турында әйтеп үтәм, шул рояльне дә күреп булачак. Шәриф Камал мемориаль фатирында Шәриф Камалның дусты Салих Сәйдашев белән бергә Кызы Зәйнәпкә сатып алган рояль саклана. Һәм инде берничә сүз шушы рояль хакында әйтеп үтәсем килә. 1928 нче елда Шәриф Камал йортында музыка уен коралы пәйда була. Бу кабинет рояле Санкт-Петербургта эшләнгән була. Язучы аны махсус Салих Сәйдашев белән берлектә, аның белән киңәшләшеп, кызы Зәйнәпкә сатып ала. Зәйнәп Шәрифовна бу вакыйганы болай искә ала. Бер җәйдә мин залда ачык тәрәзә янында утыра идем һәм урамдагы шау-шу аша искиткеч бер матур көй ишеттем, ди. Көй каршы өй тәрәзәсеннән ишетелде. Безнең фатир элеккеге сәүдә клубы бинасы каршында урнашкан, ә анда ул вакытта Татар мәдәнияте йорты иде һәм, күрәсең, репетицияләр барган вакыт булгандыр. Музыка тавышлары мине шулкадәр сокландырды ки, менә минем дә музыка уен коралларында уйнарга өйрәнәсем килде һәм мин бу хакта әтиемә әйттем, ди. Яраткан кызы өчен иң яхшы бүләк ясарга теләгән әти, әлбәттә инде, кызының теләген тормышка ашырырга ашырырга башлады. Һәм инде шушы музыка уен коралын сайлар өчен ул үзенең якын дусты Сәлих Сәйдәшевны да җәлеп иткән. Танылган татар композиторы, легендар музыкант Сәлих Сәйдашев уен коралларын сайлауда актив катнашты, дип искә ала Зәйнәб Шәрифовна. Нәкъ менә аның тәкъдиме буенча иң яхшы музыкаль үзенчәлекләре булган һәм иң югары сыйфатлы уен коралы буларак әлеге рояль сайланды һәм алынды, дип искә ала. Салих Сәйдәшев гомумән бездә еш кунак була һәм, гадәттә, бу рояль артында утырып үзенең яңа әсәрләрен, милли һәм профессиональ көйләр башкара иде. Миңа калса, инде менә шушы рояль, менә шушы дуслык җыелышларның йөрәге булган, минемчә. Ә инде безнең Кышкы кичләр концертын, дуслар, шулай ук бөек композиторыбызның матур көе башлап җибәрә. Әхмәт Ерикәй сүзләренә язылган Сәлих Сәйдәшев музыкасы Бибисара җыры яңгырый. Башкара халыкара бәйгеләр лауреаты, Татарстанның атказанган артисты Илүсә Хуҗина. Концертмейстер, фортепианода дип әйтәсем килә, халыкара конкурслар лауреаты Айгөл Зайнуллина. Сезнең көчле алкышларыгыз. Мансур Мозаффаров истәлегеннән. Бер көнне Салих койма башыннан миңа сызгыра. Мансур малай, мин бер-ике яңа көй яздым. Вальс, романслар. Сиңа уйнап күрсәтермен дә, тагын башка кешеләргә дә уйныйсы килә бит, тыңлатасы иде, ди. Беләсеңме, пароход салоннарында бик яхшы рояльләр була икән. Анда тыңлаучылар да күп. Әйдә, пароходта әйләнеп кайтабыз. Миңа нәрсә? Салихны тыңлау миңа үзе бер рәхәт. Киттек тә бардык. Чистай ягына юл алырга торган бер пароходның дүртенче классына билетлар алдык. Пароход кузгалды. Без йөгерә-йөгерә беренче-икенче класс палубасын палубасына күтәрелдек. Салих түземсезләнеп, Менә салон дигәннәрен эзләргә кирәк инде, дип куйды. Дустымның теләген инде мин, әлбәттә, куәтләдем. Озак эзләмәдек, берничә минуттан без идәненә йомшак хәтфә паласлар җәелгән, урындыкларына ап-ак чехоллар кидерелгән бик якты, иркен бүлмәгә килеп кердек. Залда кеше күп түгел, бик яхшы киенгән, сакал-мыегы кырылып, пудра сөрткән берничә әфәнде үзара нидер сөйләшеп утыра иде. Уң кул почмактагы рояльне күреп, Салихның күзләре ут уйный башлады. Мансур, хәзер бер-икене генә чиртәм дә, зал шыгрым тулачак, менә күрерсең, диде. Ул кыю гына рояль янына үтте. Әфәнделәр сәерсенеп, Салихның ямаулы чалбарына, җиңнәре кыскартылып беткән күлмәгенә карап алдылар. Ничек шундый малай беренче категорияле салонның рояле каршында утырырга батырчылык итә дип уйладылар, күрәсең. Менә Салих бармакларын җиңелчә генә клавишаларда йөртеп алды. Беренче авазларны ишетеп, залга пароходның бер хезмәткәре килеп керде. Рояль каршында йолкыш малай утырудан ачуы чыгып, Салихны якасыннан алып алды да, Дүртенче классның балык кисмәкләре өстенә урнашып алгач та, салондагы әфәнделәрнең шаркылдаган тавышлары колак төбендә яңгырап алды. Пароходның беренче тукталышында ук төшеп калдык без. Богородский, хәзерге Кама Тамагы пристане иде ул. Казанга кайтучы пароходны без көтә башладык. Ярар, бөтенесе шундый булмас. Кайтканда уйнатырлар әле, диде Салих. Ләкин безнең уйларыбыз һәм тырышлыгыбыз юкка булды, күрәсең. Коенып, кул битләребезне юып чыксак та, беренче категорияле салонда безнең дүртенче класс кешеләре икәнлегебезне әллә кайдан белделәр. Салоннан тагын куып чыгардылар, без тагын дүртенче классның кисмәкләре өстендә утырып калдык. Балачак еллары үтеп тә китте. Озакламый Салих пианинода яхшы итеп уйнарга өйрәнде. Кичәбезне шулай ук көй дәвам итә. Мансур Мозаффаров, скрипка һәм фортепиано өчен поэма. Скрипкада Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры музыканты, халыкара конкурслар лауреаты Динә Закирова, концертмейстер Айгөл Зәйнуллина. Закирова, Айгөл Зәйнуллина. Салих Сәйдәшев үзенең 35 ел иҗат гомерен татар музыкасы сәнгатен үстерүгә багышлаган шәхес. Халык күңелендә тирән эз калдырган инде ул музыкаль спектакльләр дә иҗат итә. Ул татар сәнгатендә беренчеләрдән булып яңа жанр, музыкаль драма жанрына нигез салучы. Күренекле татар драматурглары Кәрим Тинчурин, Фәтхи Бурнаш, Таҗи Гыйззәт, Гадел Кутуй, Һади Такташ белән иҗади тандемда алтмыштан артык музыкаль әсәрләр иҗат итә. Таҗи Гыйззәт белән берлектә язылган Чын мәхәббәт әсәрендә яңгыраган Әдрән диңгез җыры тиз арада халык мәхәббәтен яулап ала. Бу спектакльнең премьерасы 1946 нчы елның сигезенче маенда була. Спектакльне сәхнәгә әзерләгәндә көтелмәгән кыенлыклар туа. Пьесаның сюжеты буенча, күренешләрнең берсе партизаннар отряды фашистларга каршы көрәшкән Югославия тауларында бара. Әмма бу Югославия сәясәте һәм аның җитәкчелегенә каршы мөнәсәбәт үзгәргән чакка туры килә. Газеталарда Югославия лидеры Йосиф Броз Тито турында империализм агенты булуда гаепләгән мәкаләләр чыга. Моңа бәйле рәвештә пьесадагы күренешне ачыгыч рәвештә күрше Албаниягә күчерәләр. Шулай итеп, югослав партизаннары җырында да җырыннан да баш тартырга туры килә. Сәлих Сәйдәшев Казан университетында укый торган албан студентлары яшәгән тулай торакка юнәлә. Аларны җырлатып, тыңлап, албан музыкасы интонацияләре белән ритмнар өйрәнә. Әмма бу музыкага да көнчыгыш аһәңнәрен өсти. Тамашачы караган спектакльдә инде шулай итеп сүз Албаниягә барып эләккән совет солдаты хакында бара. Госпитальдә солдатка Әдрән диңгез җырын Шәфкать туташы җырлый. Дөрес, Әдрән диңгезне инде бездә күбрәк ир-атлар башкара. Озын сүзнең кыскасы, дуслар, Салих Сәйдәшевның Әдрән диңгез җыры яңгырый. Син бөркеткә җан дәвасын биргән диңгез, биргән ул диңгез. Чыннан да, дуслар, Сәйдәш белән Мозаффаров иҗаты шигырьлеге һәм лирик тирәнлеге белән йөрәккә үтә. Шигырьлек дигәннән, бала чакларында ук бу ике иптәш тере Тукайны күреп кала. Хәтта аннан фатиха да ала. Шиһап Әхмәровлар йортына кунакка килеп йөргән Тукай берсендә бәләкәй Салихны Салихның уйнавын ишетеп ала да, Шәп музыкант булачак, шельма, дип тел шартлата. Яшүсмер Мансурга берсендә төшен дә сөйли хәтта. Кибеттә йомышчы малай булып йөргәндә, Мансур Тукайга яңа китаплар, газеталар китерә, аларны шагыйрьгә кертеп үк бирә. Тукайның аны якты итеп каршылавын, Беләсеңме, малай, мин бит бүген фәрештәләр белән сөйләштем, дип әйтүен гомер буе күңелендә саклап кала. Бу ике дус үсә төшкәч, Казандагы Шәрык клубына спектакльләргә йөри башлый. Антракт вакытларында анда Гали Зәйпин җитәкчелегендәге кыллы уен кораллары оркестры уйный. Без Салих белән аны бик тә әсирләнеп тыңлый идек, дип искә ала Мансур Мозаффаров. Оркестр белән мавыгу безне якынлаштырды, Музыка музыкага мәхәббәт уятты, тормыш юлын сайлауда зур йогынты ясады. Язмышлар уртаклыгы да берләштергәндер, күрәсең, ди бу дуслык хакында музыка белгече Клара Таҗиева. Ике малайның да әтисез үсүләренә басым ясыйк. Җитмәсә, өйләре дә бер-берсеннән ерак түгел генә урнашкан Париж Коммунасы белән Татарстан урамы кул сузымында. Бер-беребездән бик ерак торабыз кебек тоела үзе, шуңа күрә без еш кына койма аркылы сикереп төшә идек. Март-апрель айларында кузна уйныйбыз. Салихның кыска гына пальтосы бар иде. Уйный-уйный ул пальто шомарып, ялтырап, кузна җелегенә буялып бетә. Шуның өстенә икебез дә музыка белән мавыгабыз. Ул гармунда уйный, ә мин мандолинада. Икесе дә юл башларында Тукайдан фатиха алганга микән, алар гомере буена үз замандашлары, шагыйрьләр иҗатына искиткеч игътибарлы була. Хәзер икесенең иҗатында да әһәмиятле урын тоткан тагын бер шагыйрьне искә алыйк. Ул да булса, Муса Җәлил. Музафаров Җәлил хакында бервакытта да онытмый. Сәйдәш исә соңгы әсәре итеп аның Җырларым шигыренә көй яза. Халык арасында бик тә яратып җырлана торган Музафаровның Якты, рәхәт бер әсәренә тукталып торыйк. Муса Җәлил сүзләренә иҗат ителгән Җиләк җыйганда әсәре яңгырый. Башкара, Татарстанның атказанган артисты Илүсә Хуҗина, рояльдә аккомпаниатор Айгөл Зәйнуллина. Син Зәйнуллина. Айгөл, ерак китмә, чөнки безнең әлеге кичәбезне Мансур Музафаровның Кулъяулык җыры дәвам итә. Бүген генә бүләк алдым, җибәргән чибәркәем. Бүген генә бүләк алдым, җибәргән чибәркәем. Мин сөендем, бик куандым, онытмаган гөлкәем. Ах, җаныем, гөлгенәм, бик сагындым бер генәм. Ах, җаныем, гөлгенәм, бик сагындым бер генәм. Кулъяулыгыңның читләре ефәк белән чигелгән. Кулъяулыгыңның читләре ефәк белән чигелгән. Ефәк белән чигелгән дә сөйгәнеңә диелгән. Ах, җаныем, гөлгенәм, бик сагындым бер генә. Ах, җаныем, гөлгенәм, бик сагындым бер генәм. Бүген генә бүләк алдым, җибәргән чибәркәем. Бүген генә бүләк алдым, җибәргән чибәркәем. Мин сөендем, бик куандым, онытмаган гөлкәем. Ах, җаныем, бер генәм, сагындырдың гөлгенәм. Ах, җаныем, гөлгенәм, сагындырдың бер генәм. Ах, җаныем, гөлгенәм, сагындырдың бер генәм. Ә хәзер инде, дуслар, без сезнең белән Наемщик әсәрендә тукталыйк. Наемщик әсәренең тәүге куелышы Сембердә була. Аннары аны Алабуга, Бандюш, Чаллы, Казан тамашачылары да күрә. Сәлих Сәйдәшев иҗатында аерым бер урын алып тоткан бу әсәрне халык бик җылы кабул итә. Сәйдәш наемщикны операга кадәр үстерергә тели, ләкин аның хыялы тормышка ашмый. Спектакльне 1931 елда Татар дәүләт академия театрында яңартып куялар. Соңрак ул Муса Җәлил исемендәге Татар дәүләт опера һәм балет театрында музыкаль драма буларак уйнала. 1950 нче елларда композитор Александр Ключерев аны опера итеп эшли. Шулай итеп, Наемщик музыкаль драмасыннан балет яңгырый. Башкаралар Динә Закирова һәм Айгөл Зәйнуллина. кунакларыбыз, менә шушы матур көйләр, истәлекләр белән бер-берсенә үрелеп барган Кышкы кичләр дип аталган әлеге концертыбыз инде үзенең ахырына якынлаша. Сезнең килгәнегезгә барыгызга да бик зур рәхмәт. Алга таба исән-сау очрашырга насыйп булсын, исән-сау булыйк. Бүгенге концертта катнаштылар Татарстанның атказанган артисты Илүсә Хуҗина, Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры оркестрының музыканты, беренче скрипкасы Динә Закирова, Халыкара конкурслары лауреаты Айгөл Зайнуллина, һәм инде кичәне алып барды Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артисты Ришат Ахмадуллин. Рәхмәт. Ләкин сүзне төгәлләргә инде мин шушы мәшһүр Шәриф Камал йортының һәм татар китабы йортының директоры Луиза Янсуарга бирәсем килә. Хәерле кич барыгызга да. Бик, бик әле килермен арагызга да. Мин беренчедән баш иям сезнең барыгызга да. Менә, ниһаять, безнең инде онлайн кичәләрдән соң залларга тутырып, шулай иттереп сезнең килүегезгә бик зур рәхмәт белдерәбез. Бер-беребездән энергия алу ул берничек тә үзен алыштыра алмый. Әлбәттә, без экран аша да энергия алмашабыз, ләкин менә монда очрашканда бөтенләй икенче төрле. Шәриф абый музыка яратканга микән, бу бинага, бу йортка һәрвакыт музыка яратучылар агылып тора. Ә инде менә бу затлы, искиткеч шәхесләр бөтенләе белән дә өзелмиләр. Мин аларга бик рәхмәтле. Рояль турында бераз гына. Әгәр дә сезне рояль кызыксындырган, Шәриф абыйның чынлап та нинди мохиттә, атмосферада яшәвен күрергә теләгән булсагыз, шундый күңелегездә теләк калса, без сезне хәзер чакырабыз икенче катка, экскурсиягә. Сез Шәриф абыйның бүлмәсен, йортын, эшләгән өстәлен дә күреп китә аласыз һәм шулай ук безнең экспозицияне дә карый аласыз. Бик зур рәхмәт сезгә.